Сәләмәтсез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Италия картинасы хәзер Әлмәттә, аның авторы элек Татарстанда яшәгән, хәзер үзенең бер эшен ватанына тапшырырга булган. Тюбингта шул кыш көне иң популяр күңел ачуларның берсе булып кала, әмма белгечләр аны имгәнү куркынышы янаган ял төрләренә кертә. Мошенниклар алдауның яңа схемаларын уйлап табалар. Хәзер җинаятьчеләр тузагына QR-код буенча күчеп тә эләгеп була. Италия картинасы хәзер Әлмәттә, аның авторы элек Татарстанда яшәгән, хәзер үзенең бер эшен ватанына тапшырырга булган. Ул хәзер туган якны өйрәнү музее экспозициясының бер өлеше булып тора. Күргәзмәнең төп темасы гаилә кыйммәтләре. Картинадагы кыз Шулман елгасының кызы, яршалы рәссамы аны шулай күрә. Рәсемдә буяулар күренми, ул катнаш техникада эшләнгән. Монда чигү дә, үрү дә, ясалма ташлар да бар. Бу эш белән бергә Әлмәткә республиканың төрле районнарыннан, илебезнең төрле төбәкләреннән һәм башка төбәкләрдән рәссамнарның эшләре китерелде. Бу картина дөньяның барлыкка килүен гәүдәләндерә. Ул Әлмәткә Италиядан килгән, аның авторы кайчандыр Татарстанда яшәгән һәм хәзер үз иҗатын җирле музейга тапшырган. Безнең музейда татар риваятләре каһарманы Каз ханым бар иде инде. Ул йорттагы тәртипнең, кунакчыллыкның һәм гаилә учагының символы. Аны кошлар рәвешендә кулдан эшләнгән курчаклар тулыландыра. Милли татар бизәкләре монда бөтен җирдә. Оештыручылар уе буенча алар яшь буынга ата-бабаларның гореф-гадәтләре турында сөйләргә тиеш. Мы, как работники культуры, же воспитываем и транслируем. Без мәдәният хезмәткәрләре буларак моны трансляциялибез, үсеп килүче буынны тәрбиялибез. Бүгенге көндә гаилә җепләрен оныту проблемалы тема. Булганның кадерен белмәүче, традицияларны кадерләмәүче кешеләр бар. Һәм мондый күргәзмәләр аша без үсеп килүче буында патриотизм хисе тәрбияләргә тиеш. Ул төп йорттан башлана. Экспозицияда тәрәзәләр аша берничә авыл йортын күрергә була, яки чәчәкләрнең матурлыгына сокланырга. Булар барысы да гобеленнарда, май һәм хәтта киездән эшләнгән картиналарда күрсәтелгән. Экспозицияда барлыгы 20ләп эш. Катлаулы хәлдә калып чыгу юлын эзләсәгез, сезгә ышаныч телефоны аша шалтырату ярдәм итә ала. Белгечләр балаларга һәм өлкәннәргә психологик ярдәм күрсәтәчәк. Барлык сөйләшүләр дә аноним. Алло, здравствуйте, телефон доверия, я вас слушаю. Ышаныч телефоны Россиянең төрле нокталарыннан шалтыратулар кабул итә. Кабинетта 2 линия, бөтен Россия балалар һәм яшьләр линиясе. Әмма психолог һәркемгә яшькә һәм проблемаларга карамастан ярдәм итә. Мама и всегда должна быть. Әни кеше һәр вакыт бала ягында булырга һәм аңа ярдәм итәргә тиеш. Шул вакытта бала үзен куркынычсыз хис итәчәк һәм әти-әнисенә ышаначак. Балалар һәм ата-аналар мөнәсәбәтләре проблемасы популяр булып тора. Психологлар аңламаучанлык белән очрашкан балалар белән дә, үз балалары белән конфликтны хәл итә алмаган ата-аналар белән дә эшли. Мондый формат уңайлырак, үзәккә килергә кирәкми, экранда күрсәтелгән номерны җыю да җитә. Все это анонимно, не нужно говорить. Булар барысы да аноним. Сез кайсы шәһәрдән икәнегезне, чын исемегезне әйтергә кирәкми. Сез теләсә нинди исем белән таныштыра аласыз һәм сезгә ярдәм итәчәкләр. Без тренинглар үткәрәбез һәм бездә шундый уен бар. Без балаларга менә шундый битләр таратабыз, анда номерлар язылган һәм аны көндәлек эчендә, дәфтәрдә, китапта сакларга була. Мондый очрашуларда балаларга ышаныч телефоны нәрсә икәнен аңлаталар. Үзәкнең төп бурычы халыкка психологик ярдәм күрсәтү. Бер тәүлектә ышаныч телефонына барлыгы 15 шалтыратуга кадәр килә. Тюбингта шуу кыш көне иң популяр күңел ачуларның берсе булып кала. Бу чанада өлкәннәр дә, балалар да яратып шуа. Әмма белгечләр аны имгәнү куркынычлы янаган ял төрләренең берсе дип атый. Чөнки ул таудан бик зур тизлектә төшә һәм аның белән идарә итеп булмый диярлек. Могу сейчас прокатиться. Тюбингта шуу балалар күңел ачуы гына түгел, еш кына ата-аналар үзләре дә һава тутырылган чаналарда йөрергә каршы түгелләр. Тюбингларның популярлыгы белән җәрәхәтләр турындагы мәгълүматлар саны да арта.
Яңа Аракчыны бистесінде 22 яшьлек кыз машинаға бәйләнгән тюбингта шуганда юл билгесе урнаштырылган баганага бәрелеп хәлак була. Узган ел шундый ук очрак Лаиш районында да булган, бәхеткә үлемгә китермәгән. Ул вакытта 24 яшьлек егетне тюбингта каршы як полосага автомобиль астына ыргыткан. Егет хастаханәгә эләгә. Моннан 6 ел элек Әлмәттә бер хатын-кызның аркасы җәрәхәтләнгән. Тизлектә барганда аның тюбингы баганага килеп бәрелә. Табиблар мондый күңел ачуларны тыярга кирәк дип уйлыйлар. Тюбинг – это, конечно, страшная вещь. Тюбинглар куркыныч нәрсә, шәхсән мин аларны сатуны тыярга киңәш итәр идем. Чөнки анда югары тизлек идарә итеп булмый. Ул снаряд кебек оча, һәм зыян күрүче юл транспорт һәлакәтендә кебек үк җәрәхәтләр алырга мөмкин. Тик ул вакытта ул машинада утыра, ә монда ачык һавада. Мотоциклда алган җәрәхәтләр белән чагыштырырга мөмкин. Шуңа күрә барыннан да элек куркынычсызлык техникасы һәм үзеңне саклау. Прокат хезмәткәрләре фикеренчә, тюбингның үзе түгел, ә кешеләрнең куркынычсызлык техникасын үтәмәү һәм рөхсәт ителмәгән урыннарда шуулары куркыныч. Барлык күңелсез хәлләргә карамастан, тюбингларда шуырга теләүчеләр саны кимеми. Төрле имгәнү, җәрәхәтләнүләр алмас өчен куркынычсызлык техникасын үтәү зарур. Мошенниклар алдауның яңа схемаларын уйлап табалар. Хәзер җинаятьчеләр тузагына QR-код буенча күчеп тә эләгеп була. Янәсе йорт чатларына керү турындагы белдерүләр кайбер төбәкләрдә тарала башлаган. Акчаларга яки гражданнарның шәхси мәгълүматларына керү мөмкинлеге алуның мондый усулы квишинг дип атала. Әлегә Әлмәттә дежурчаска подъездларда мондый белдерүләр тарату турында гаризалар килмәгән. В QR-код может быть интегрирована любая информация, например, ссылка на мошеннический сайт или на скачивание. QR-кодка теләсә нинди мәгълүмат интеграцияләнергә мөмкин. Мәсәлән, мошенник сайтына сылтама яки зарарлы программа күчереп алуга сылтама. Квишингны таратуда җинаятьчеләр төрле ысуллар куллана. Электрон почта аша җибәрүләрдән һәм подъездларда белдерүләрдән тыш ялган квитанциялар һәм хәтта электр самокатларында ябыштырылган QR-кодлар тарату очраклары теркәлгән. Үзегезне яклау өчен хукук саклаучылар электрон хатларны яки хәбәрләрне караганда уяу булырга киңәш итә. Тикшерелмәгән сылтамалар буенча мәгълүмат бирмәскә һәм андыйлар буенча күчмәскә. Ышанычсыз чыганаклардан файллар күчереп алмаска, антивируслар һәм сезнең мәгълүматны яклау өчен программа тәэминаты кулланырга киңәш итә. Әлмәттә Маяковский һәм хезмәт урамнары чатында хәрәкәт схемасы үзгәрде. Маяковский урамы хәзер төп юл булып саналачак. Бу урамнарда яңа юл билгеләре куела. Маяковский урамында төп юл, хезмәт урамында юл 1. Машина йөртүчеләрне игътибарлы булырга һәм үзгәрешләрне исәпкә алырга сорыйлар. Кичә шәһәрнең уку йортларында уку тревогалары узды. Сигнал буенча укучылар яшерен урыннарга үтәргә һәм көтәргә тиеш иде. Кагыйдәләр буенча бинада, тәрәзәләрдән еракта яки подвалда яшеренергә мөмкин. 24-нче мәктәптә эвакуация медицина персоналы белән берлектә узды. Әмма шул ук вакытта педагоглар олылардан балаларны ашыгыч хәл очрагында кирәк булырдай әйберләр белән тәэмин итүләрен сорыйлар. Мы призываем каждого родителя ежедневно. Без һәр ата-ананы организм үзенчәлекләре булган очракта балаларына мәктәпкә көн саен бер шешә су һәм кирәкле препаратлар бирергә чакырабыз. Подвал бүлмәләре барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин ителгән булса да, бала эчә алсын өчен. Әлмәт драма театры Мәскәү тамашачылары алдында чыгыш ясады. Ул әле өйләнмәгән татар спектакле Милләтләр театрын яулап алды. Чыгыш Милләтләр театры сәхнәсендә Россиянең кече шәһәрләре театрлары фестивалендә җиңү нәтиҗәсендә тормышка ашырылды. Июнь айында спектакль гран-при яулады. Стало иметь огромное значение и участие в фестивале, я сейчас говорю для города. Фестивальдә катнашу да шәһәр, хакимият, түрәләр өчен зур әһәмияткә ия була башлады. Ә инде җиңсәләр бу бөтен шәһәр өчен бик мөһим була бара. Спектакльне күрсәтүгә теркәлү ачылганнан соң нибары 10 минут эчендә ябылды. Ул әле өйләнмәгән иде. Спектаклендә милләтара никахлар темасын күтәрәләр, милли менталитет һәм дини карашлар кысаларында фикер алышалар. Я считаю, что это большая ценность. Минемчә, сезнең профессионализм аркасында төбәктәге милли театрның Мәскәүдә шуның кадәр җанатарлары формалашкан.
Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.